Исәнмесез, эфирда яңалыклар чыгарылышы, студияда Лилия Гатина, алга таба кайбер темалар турында кыскача. ГЭС бистәсенең 40-1 йортында яшәүчеләр безнең ишек алды программасы буенча эшләрдән канәгать түгел. Ни өчен? Эшләр 70%-ка диярлек башкарылган. Ярчалыда торак йортларны капиталь ремонтлау дәвам итә. Республикада мусульманнарның иң мөһим бәйрәмнәренең берсе Корбан бәйрәме билгеләп үтелә. Шулда бәйрәм чаралары ничек уза? ГЭС бистәсенең 40-1 йортында яшәүчеләр безнең ишек алды программасы буенча эшләрдән канәгать түгел. Төзелеш эшләре инде тулы көченә алып барыла. Әмма Чаллы халкын эшләр канәгатьләндерми. Ни өчен? Бу хакта алар минем хезмәттәшемә сөйләде. Гөлния Дәүләтова 40 елдан артык ГЭС бистәсенең 40-1 йортында яши. Ишек алды территориясендәге үзгәрешләрне түземсезлек белән көттем ди ханым. Агымдагы елның апрелендә безнең ишек алды программасы буенча төзелеш эшләре башланган. Гөлния Дәүләтова әйтүенчә, алар элеккеге машина кую урынын киңәйтү турында фикер алышкан, хәтта план да төзелгән. Әмма төзелеш башлангач, алар аларның теләкләрен беркем дә исәпкә алмаганын аңлаган. Кая киткән ул проект? Кем утвердит иткән и үзләре ЖК и представитель аркылы без аны җибәрдек нигә? УК бумажникка. Кая киткән ул проект безнең ул бер генә түгел, бөтен монда яшәүчеләр кул куеп бирдек ул проектны. Кая киткән ул шаккатмалы, тел шатлатмалы. 41 йорты ишек алдында парковка булмау бирдә яшәүчеләр өчен иң проблемалы тема. Шуңа күрә аларны күп тапкырлар күрше йортта яшәүчеләр белән конфликтларда була. Стоянка юк, ничек булган шулай калган, значит, теге домда ясаганнар автостоянка нормаль 1057 дробадинда. Күрше домда тор ясаганнар, значит, зуратканнар стоянкаларны. Ә безнеке 8 подъездный дом ничек булган шулай калды. Бу мәсьәлә буенча аңлатма сорап безнең ишек алды республика программасының матбугат үзәгенә мөрәҗәгать иттек. Анда безгә 40-1 йорты ишек алдында парковка урыннары санын арттыру техник мөмкинлекләр булмау сәбәпле мөмкин түгел дип аңлаттылар. Бу мәгълүматны шәһәр администрациясендә дә расладылар. Администрация Комсомольского района обсуждала вопрос увеличения парковочных мест с жителями данного дома. Однако в связи с наличием инженерных сетей размещение дополнительной парковки невозможно. Хотим обратить внимание, что мы всегда при проектировании оставляем предпочтение именно пешеходам, потому что двор – это не равно парковка. Шуңа күрә парковка урыннарын арттыру каралмаган, әмма шул ук вакытта әлеге территорияда юл өлешен киңәйтү планлаштырыла. Лилия Гатина, Христина Балабанова, Ленар Султанов, яңалыклар. Ярчалыда торак йортларны капиталь ремонтлау дәвам итә. Хәзерге вакытта эшләр 70%-ка диярлек башкарылган. Бу хакта мэриядә аппарат киңәшмәсе вакытында башкарма комитет җитәкчесенең беренче урынбасары Илья Зуев сөйләде. Толырак хәбәрчебез сюжетында. 2023 елда капиталь төзекләндерү программасына 105 күп фатирлы йорт кертелгән. Аларда 51 меңнән артык кеше яши. Финанслау күләме 1 миллиард 368 миллион сумны тәшкил итә. Хәзерге вакытта төзелеш эшләре 70%-ка диярлек тәмамланган. Всего необходимо провести 204 вида работ. Включены различные виды работ. Это ремонт фасадов, ремонт кровли, замена инженерных систем водоснабжения, замена сетей теплоснабжения, замена сетей водоотведения, ремонт инженерных систем электроснабжения и замена лифтов. Мэриядә аппарат киңәшмәсе вакытында Наил Мәгъдиев барлык эшләр дә 1 сентябрьгә тәмамланырга тиешлеген билгеләп үтте. После капитального ремонта квартиры и дома становятся иного качества. И капитализация этих домов и квартир растет, и комфорт совсем другой. Ярчалыда 15 ел эчендә финанслау күләме 17 миллиард сумнан артык тәшкил итте. Бу вакыт эчендә 2456 күп фатирлы йортта капиталь ремонт башкарылган. Лилия Гатина, Ленар Султанов, яңалыклар. Республикада мусульманнарның иң мөһим бәйрәмнәренең берсе Корбан бәйрәме билгеләп үтелә. Ул Рамазан аеннан соң 70 көн үткәч үткәрелә. Быел Корбан чалуның беренче көне 28 июньгә туры килде. Чалда аны иртәнге вагаз һәм намаз белән каршы алдылар. Барлыгы 15 мәчеттә чаралар узды. Безнең төшерү төркеме Нур Ихлас мәчетендә булып кайтты. Аллаһу акбар.
Нурихлас мәчетендә бәйрәм намазы иртәнге 5 сәгать 30 минутта башланды. Аннан соң инде хутбә, Коръән, дуга шулайттырып сәгать 6-лар тирәсенә инде без Аллаһ насип итсә мәчетләрдә эшләребезне бетерәбез һәм инде шушы намазлар укылганнан соң инде сәгать 6-дан соң без игълан бирдек. Иншалла җирлегендә инде корбаннарны чала башларга ярый. Мөселманнар шул кадәр күп ки, барысы да мәчет эченә керә алмады. Шуңа күрә кайберәүләр мәчет алдында киләмнәрен җәйде. Корбан бәйрәмен мөселманнар якыннары һәм туганнары белән билгеләп үтә. Менә һәр апама барам кунакка. Аның белән чәй эчәбез, кыймаклар әзерләп куйган ул. Аннары хатыным белән барабыз Түбән Камага, анда эшләребез бар. Шуннан соң авылга барабыз, анда корбан чалабыз. Без инде корбан гаитен гаилә белән үткәрәбез иншалла. Әти-әниләрдә кунакта булып иншалла, үзебездә өйдә гаилә белән бергә күңелле итеп үткәрәбез дип өметләнәм иншалла. Хөрмәтле чаллылар, һәр барчагызны Олуг бәйрәм белән тәбриклим. Корбан гаите мөбарәк булсын. Бердәм булыйк, бергә булыйк. Һәр барчагызга, һәр гаиләгә исәнлек, саулык, иминлек телим. Бәйрәм намазыннан соң корбан чалу юласы ул Сидоровка бистәсенең махсус җиһазландырылган майданчыгында узды. Чалга Актаныш, Тукай, Зәй һәм башка районнардан 1200 сарык китерилде. Хайваннарның уртача авырлыгы 45 килограмм. Сарыклар, әйбәт сарыклар, ашатылган сарыклар менә үзебезнекеләр инде. Аларны инде теге 2 ай, 3 ай кала көтүгә чыгармыйбыз. Шул аерым ябып, сарыкларны аерым, тәкәләрне аерым ябып ашатабыз инде. Менә үземә атап салдырабыз быел. Керү белән монда шундый уңайлы организовать иткәннәр, кердек тә үтеп тә тормадык монда, шунда ук алдык керү белән. Бөтен нәрсә әйбәт организовать иткән, бөтен нәрсә әйбәт. Әйбәт сарык бер айттык, менә бәясенә карата. Безнең 28-ннән 30-на хәтле ветеринарный врачлар эшли, алар ветеринар экспертиза үткәрәләр инде. Итләргә теге итләрнең качествосын тикшерәләр. Шуңа күрә пост оештырылган. Врачлар орында. Майданчыкта 30 корбан чалучы эшли, алар барысы да мөселманнар һәм махсус белем алганнар. Шәмәхә тосма илгәннәр инде, алар безнең разделывать итәргә генә хукуклары бар. Һәм дә инде бер көн эчендә бер суючыбыз аша безнең 50 сарыкка хәтлек үтә, 30-дан алып. Менә бар арабызда беренче ел эшләми торган егетләребез, көчле егетләр, берсе 50 сарыкка хәтлек эшкәртә ала. Ит 3 өлешкә бүленә, бер өлеше мохтаҗларга бирелә, икенчесе туганнар һәм күршеләр өчен, өченче өлешне корбан чалдыручы үзенә калдыра. Лилия Гатина, Эльмира Гайнутдинова, Ленар Султанов, Яңалыклар. Корбан бәйрәме вакытында мөселманнар якыннары белән булырга тырышалар. Кайберләре авылларга туганнары янына китә, икенчеләре шәһәрдә калан милли ризыклар әзерли. 3 көн дәвамында мөселманнарның йортларында бәйрәм ашлары уза. Минем хезмәттәшем Тукай районында Исмагыйловлар гаиләсендә булып кайтты. 8 ел эчендә Исмагыйловлар гаиләсе корбан бәйрәмен эш шартларында билгеләп үтә. Алар корбан чалу өчен сарыклар сату белән шөгыльләнәләр. Быел алар 300ләп баш әзерләгән, әлегә корбанга хайваннарны чалу бер урында бара. Ләйсән Исмагыйлова кунаклар өчен чәй, конфетлар, өйдә пешерелгән ризыклар һәм кайнатмалар белән өстәл әзерләгән. Аның сүзләренчә, бүген ул аларның килүенә барысын да әзерләү өчен иртәнге сәгать 4-тә торган. Әтиң гел әйтәйде, корбан бәйрәмгә кыймак ясарга. Мин бүген сәгать 4-тән тордым уже, кыймак ясадым. Монда килдем фермага, кунакка, кешеләргә ашарга, чәй эчәргә. Исмагыйловлар сүзләренчә, бу елларда күп кенә кунаклар алар өчен якын булып киткән. Шуңа күрә алар бәйрәмне алар белән бергә билгеләп үтүне үстен күрәләр. Килүчеләр дә мондый җылы кабул итүдән канәгать. Бик матур бәйрәм бара. Без килдек монда иртәнге гаиттән соң югары су мәчетеннән. Бик матур бәйрәм, монда шундый матур организация, тиз генә любой хайванны сайлап була. Урында кешеләр бар, суючылар, бик чиста, тиз, самое главное. Исмагыйловлар гаиләсе корбан бәйрәмен балалары белән бергә туганнары арасында да билгеләп үтәргә планлаштыра. Лилия Гатина, Эльмира Гайнутдинова, Ленар Султанов, Яңалыклар. Бу сезгә җиткерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Лилия Гатина, сезнең белән сау булашам. Исән имин булыгыз.
Они все приезжают на новоселье уже завтра. Порой очень быстро нужно что-то такое. В любой непонятной ситуации заходите на Казань-Экспресс. Какое все классное. Ты открываешь. Казань-Экспресс. Выгодные покупки быстрее, чем за сутки. Сетевая дрель-шуруповерт от Кёльнер за 1599. Требуются водители-экспедиторы категории С, водители на ДАФы категории Е. Телефон 8 919 626 30 70.